Профессионалитет федераль программаһына ингән урта һөнәри уку йорттары 12 апрельдә асык ишектәр көненә сакыра. Һаумыгыз эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Өфе машиналар эшләү колледжы директоры вазифаһын башкаручысы Булат Зиннуров. Һаумыгыз, Булат Шатович. Хәерле көн, һаумыгыз. Шулай итеп, һез үзегезнең колледж белән танышырга теләүчеләргә касан сәгать ничәлә ишектәр асаһыгыз? Дөйем алганда безнең программа бөтә республикага туры килтереп, безнең сәгать 10-да асык ишектәр көне башлана. Әлбәттә, без һәр теләүчене иң шәп, иң яхшы, иң заманса яһазландырган колледжларның беренә безнең Өфе машиналар эшләү колледжына сакырабыз. Әлбәттә, безнең үзебезнең үзенчәлекләребезне шул тап ошо көндә күрһәтеп, ата-әсәләргә, укучыларга, укытучыларга, гомумән һәрбер килгән кешегә таныштырып үтәсәкбез. Кемдер килә ала? Әлбәттә, ул мәктәп укучылары, ничәнче класс укучылары? Әлбәттә, бында без ниндидер яшьтәргә сикләү куймайбыз, тик үзенчәлекле, әлбәттә, бу асык ишектәр көненең сараһы 9-нчы классларга күбрәк юнәлтелгән, тик шул ук вакытта 8-нче, 7-нче класслар килүе мөмкин. Әлбәттә, ата-әсәләр дә килергә мөмкин, чөнки бында уларның балалары киләсе уку йортын хайлай, һәм ата-әсә дә нинди уку йортында балаһы укырга теләр ине, уку йорты нинди максаттар, нинди шартлар тудырган, нинди шартларда укучылар белем алганын күрергә ала. Һәм шул вакытта укытучылар, чөнки укытучылар безнең достарыбыз, ярдәмчыларыбыз, безнең партнерлар дип әйтәйек, һәм улар әлбәттә безнең колледжга укырга теләүчеләрне шулай ук сакырга мөмкин. Нинди программа? Программага килгәндә серләрен һәрберен әйтеп үтмәйбез, чөнки укучылар өчен бында безнең достарыбыз төрле бүләкләрдә әзерләгән. Укучылар менән дөйем очрашу, аралашу, безнең булган мөмкинлекләребезне күрһәтеп үтәбез, һәм һәрбер группага бүленгән укытучыларыбыз без маршрут буенча үзебезнең уку йорты буенча йөртеп, улар һәрбер станоктарга үзләре куллары белән тотып караячак. Һәрбер станок нимә эшләй ала, нимәгә өйрәтә алабыз. Һәм шунда әйткәндә, был ничектер дә булһа, укучы сынап та бында үзен күрә аламы, юкмы киләсәктә, төп максат шул. Һәм әлбәттә әйтеп үткәнчә серләребез бар, ул да булһа бүләктәр, кызыклы уендар, һәм әлбәттә иң яхшыларны, иң активтарны без шулай ук үзебезнең колледжның бүләкләре белән бүләкләйсәк. Сәгать түгел 10-га килергә, мәле ул көн дәвамында килеп танышырга мөмкинме? Сәгать 10-да безнең беренче поток дип әйтергә кирәк. Был тәүге кем иң иртән килгәндәр, безгә бында әйтергә кирәктер, узган елларда күрше районнардан да, Өфенең генә түгел, Иглин, Кушнаренко, Нуриман райондарынан, безнең якын районнардан килүчеләр күп булды. Һәм сәгать 12-лә икенче безнең поток дип әйтәйек инде, һәм шунда шулай ук һәрбер укучы менән аралашу, укытучыларга ла шулай куралдар бирергә мөмкин булсак. Шулай булгас, күрше районнардан да киләләр дигәс, һорау, дөйем ятак бардыр мөгаен студентлар өчен? Әлбәттә, безнең шартларга килгәндә уку йортының 2 корпусы һәм дөйем ятагы ла бар. Алып килгән районнарга әлбәттә без һәрбер укучыга мөмкин булгансы дөйем ятак бүләргә тырышабыз. Әле вакытта әйткәндә, менә мин студентларга аралашам, таныштым, дөйем ятакта ла студентларның бүлмәләренә кирип аралашабыз. Баймак, Янсура, Елайыр, Хайбулла, Әшә яктарыннан безнең студентларыбыз белем ала. Күрше өлкәләрдән дә бар. Магнитогорск калаһынан да безнең бер-ике студентыбыз укып йөри әлеге вакытта. Дуан, Мәсетле, күп районнар шулай ук безнең колледжларда белем ала. Һәм әлбәттә күбеһенә без дөйем ятакта шартлар тудырырга тырышабыз. Тик бөтәһенә дә түгел әлбәттә. Чөнки дөйем ятакта әлеге вакытта 360 студент укый, яшәй дип әйтәйек. 200-дән ашу гына урын булса ла, без һәрберенә ярдәм итәргә тырышабыз. Чөнки алып районнардан килгән студентлар кайтып йөрү мөмкинлеге юк, фатир әгәр укырга теләктәре бар икән, шулай әлбәттә ярдәм итәргә тырышабыз. Ә нинди һөнәрләр буенча белгечләр әзерләп чыгараһыз? Без машиналар төзүнең иң төп колледжларның бере, һәм банда әйтергә кирәк, менә русайтканы токар, фрезеровщик, оператор станка кебек белгечләрне менә тап безнең колледж әзерләй. Тимерде эретеп ябештыру буенча ла безнең мастерлар, үзебезнең цех, үзебезгә төрле җиһазлар эшләйбез. Шул колледжның үзенчәлеге шунда, укучы студентларыбыз теория гына түгел, практик юнәлештән дә үзләренең хәләтләрен камиллаштыралар. Һәм ниндидер дә булһа, колледжга килгәндә ярдәм күрсәтә ала үзенең кул эшләре белән. Яңрак кына без укучыларга киемнәрне кием элгечләре эшләдек. Үзләре талап дип әйтәйек инде, һоранылар, мен әйтәм, һорага сәйдә үзегез эшләгез дип материал алдык та,
безнең үзебезнең Кадерле була ундай эшләгән эшләп буятып, менә яңрак кына һигез кием элгечләре эшләп куйдык. Әлбиттә, был менә тагыла студентларда бараһыла үз кулында икән тагыйрәтә. Һәм әлбиттә, бында без үзебезнең партнерларыбыз белән төп колледжды дип әйтәйек, бұл Өфе моторлар эшләү берекмәһенең предприятиеһы берлектә. Һәм шулай ук без алдан үтеп үткәнсә, иң шәп колледж без ни өчен? Чөнки безнең 1200 студенттан 1000 ошо предприятиелар целевой дип әйтәйек, рус әйткәндә, договор, максатлы договор төзеп, киләсәктә 100% унда эшкә урнашырга мөмкинлеге менән ия. Бұл профессионалитет программаның төп шарты. Шуға безнең үзебезнең уку йортының ундагы цехла бар, завод территорияһында һәм белән без практиканы 70% практика, 30% теория дип әйтәйек, менә безнең колледжда шул завод менән берлектә, предприятие менән берлектә үткәрелә. Һәм бұл программа, бұл килешү 2022 елда булдырылган, профессионалитет программаһына инеү менән федераль программага. Әле белгечләр нисек әзер булдымы әле бұл предприятие өчен? 22 елда тагыла бына мактара дип әйтмәгез, тик безнең колледж иң беренче республикала бұл программага профессионалитетка инеп китте. Һәм бұл юнәлештә менә быел беренче безнең сыгарылыш студентларыбыз быел диплом алалар димәк. Диплом алып эшкә урнаша. Һәм шуныһы мөһим, безнең кайда эшкә урнаша дигән һорау тормай. Чөнки улар мотлак бөтәһе лә завод менән безнең шул ук Өфе моторлар эшләү берекмәһенә берлектә эш алып барылды шул вакытта, һәм шунда үзләре кемдер әлеге вакытта һуңгы курста укыганда эшләп йөри әлеге вакытта, кемдер менә яңа эшкә урнашасак, һәм был безнең күрһәткечләребезгә килгәндә 90%-тан да күбрәк дип әйтәйек, эшкә урнашкан дигән һүз. Һәм әлбиттә профессионалитеттың бер үзенчәлеге ул уку программаһын кыскартылып, күбрәк дип әйтмә, алда әйткәнчә, тизрәк әзерләү, чөнки бүгенге көндә кул эшләре дип әйтәйек микән, һөнәр алучылар, гомумән эш һөнәрләре специалистлары, белгечләре күбрәк талап ителә. Үзегез белеп торасыз, ул Өфе моторлар эшләү берекмәһе, ул оборона предприятиеһе, һәм монда ла үз белгечләре талап ителә, һорайлар. Һәм без иң мөһим колледж улар өчен, һәм без үзебезне горур без ошо заводтың төп эшчеләрен әзерләүче колледж дип әйтә алабыз. Заман бүген белгечләргә зур талаптар куя. Шуларның береһе ул бер генә һөнәр ияһе булырга тиеш түгел, мультиспециалист дип әйтәйек. Менә ошо талапка җавап бирергә әзерме һеҙҙең белгечләр? Әлбиттә, профессионалитетка инеп китү күп кенә мөмкинселектәр асты безнең колледж өчен. Чөнки бында ремонттан тыш төрле станок җиһазландыру буенча ла күп әйберләр алынды. Әйткәндәй, колледж әлеге вакытта студентларга заводта буласак станоктар менән уку йортында ук таныштыра, өйрәтә. Ягъни заводта нинди станок бар, уку йортында ла бар. Уку йортында ла бар, тик ул сак кына үзгәртелгән студентлар өчен генә. Әлбиттә, масштабтарына килгәндә заводта ул зуррак, тик шул ук вакытта студент кайда нисек эшләгәнен был станогын хәзер белә. Һәм исламда да бүгенге вакытта менә без шул үзебезнең дусларыбыз предприятие берлектә мультибелгечләр әзерләү буенча ла зур күп эш алып баралар. Һәм улар ягыннан да ошо максатлы договор төзү буенча бик күп үзенең ыңгай яктары бар. Шул ук стипендия килгәндә завод әлеге вакытта 10 меңгә тиклем стипендия түләй безнең студентларыбызга. Ашау. Ягъни стипендиянан тыш, колледждан стипендиянан тыш заводта тик 5-легә генә укый. Ашату ягынан шулай ук аларга бушка ашату каралган. Был ниһаят студентлар өчен иң мөһиме. Чөнки аз кына булһаң, һинең укуың да булмаячак, эшләү практикаң да булмаячак. Һәм әлбиттә, сыгарылыш курсларының күбеһе заводка эшкә урнашып, без аларга индивидуаль уку планын тәэмин итәбез, һәм улар эшләп тә йөри, укып та йөри. Һәм акча алалар. Эш хакына килгәндә, улардан 40 меңдән кулына эш хакы алалар. Эш хакы ла, стипендия ла. Әйе. Бушкашатуда, дөйөнгә такта, кием дә завод ягынан бүленә. Һәм бындай колледжда, бындай мөмкинлекләр биргән колледжда уку ул түләүлеме әллә бюджет нигезендәме? Бюджет нигезендә күпселеге һәм шул ук вакытта түләүчеләр артып китү менән шул профессионалитетка инеп китү безгә нык ыңгай күренеш дип әйтәйек. Безнең коммерция студентларына алырга дигән бар, чөнки һораучылар күп. Шул әйтеп үткәнемчә, тимердә эретеп эшләү буенча белгечләребезгә
айрым без курслар оештырабыз кыска гына. Унда ла теләүчеләр күп. Бүгенге көндә 60-ка якын студент һәм ситтән ул ябай дип әйтәгәндә башка теләүчеләр, эшчеләр үзләренең белемен камиллаштыру буенча безгә укырга килә. Оларга нинди программа тәкъдим итәләр? Мөгаен 3 ел түгелдер? 3 ел түгел, уларга берничә айда тәкъдим ителгән программа, тимер дәрәтөгеш белгесе дигән без уларга квалификация кагыҙҙары, дипломдары, сертификаттары тоттырабыҙ һәм әлбиттә улар бында тик практика аша гына, теорияһыҙ практика менән, кул менән тиҙерәк был белемде камиллаштыра ала һәм ошо яңы үзенә йүнәлеште аса ала. Ә быйыл укырга инергә теләгәндәр өсөн талаптар ниндәй? Бына күпме бюджет урыны бирелә һәм конкурс ниндәй? Нимәгә өмет итә ала мәктәп укучылары? Әйткәндәй, безнең йылдан-йыл һандар, кабул итү һандары арта. Быел безнең 625 кәтеклем күтәрелде, узган йылдарда әҙерәк ине. Һәм был ниһаят бюджет урындары ла шул 600-дән ашу тигәнде күҙ алдына тота. Шул ук вакытта без коммерция нигеҙендә лә төркөмдәр булдырырга тигән үзебеҙгә маҡсат ҡуйғанбыҙ, сөнки теләүселәр ысынлап та күп. Теләүселәр бар. Был һөнәри белемдең ысынлап та әлеге ваҡытта актуаль икәнен күрһәтеп тора. Күп кенә әлбиттә уҡыусылар туғарһың дөйөм дәүләт имтиханы бирмәҫкә тырыша тип әйтеүселәр бар. Тик әйткәнем бар, һөнәри белем биреү учреждениялары бүгенге көндә юғары уҡыу йорттарынан бер ҙә ҡалышмай, ҡайһы берҙәрендә үҙенең йыһазландырыуы буйынса, үҙҙәренең тәҡдим итеү мөмкинлектәре буйынса, эшкә урынлашыуы буйынса алға сыға башланы. Һәм бына ошо белгестәр әлеге ваҡытта төрлө тармаҡтарға талап ителгән, күберәк ул предприятиеларға талап ителгән белгестәр менә бүгөн нәҡ һөнәри белем биреү учреждениялары әҙерләнә инде. Ни өсөн бына урта һөнәри белемде алыу, ни өсөн үҙегеҙҙең колледжға саҡыраһығыҙ, мәҫәлән, ни өсөн 11 класты тамамлап, юғары уҡыу йортона барырға түгел, мәҫәлән? Әлбиттә, хәҙер әйтә башлаһаҡ, 11-дә уҡымағыҙ, колледжға килегеҙ тип тәнҡитләүселәр ҙә булыр. Тик һәр береһенең үҙ юлы, һәр береһе үҙ юлын һайлай. 11-дән һуң кем юғары уҡыу йорттарына уҡырға теләүселәр бар, улар да мөмкин, әлбиттә хаҡлы. Тик ни өсөн беҙ 9-дан һуң безнең һөнәри белем биреү учреждения, ғөмүмән безнең колледжға килергә саҡырам, сөнки ысынлап та бында уҡыусы студенттар үҙҙәрен ғөмүмән һөнәрияһенә була ала һәм шул уҡ ваҡытта бер кем дә бит аларға юғары уҡыу йортона безнең колледждан һуң уҡырға юл ҡыймай. Киреһенсә, безнең студенттарыбыҙҙы беҙ юғары уҡыу йорттарына артабанда белемде алырға саҡырабыҙ. Һәм бында безнең Өфөлә урынлашҡан юғары уҡыу йорттары һәм ниһайәт безнең һөнәр буйынса, ягъни специалитет буйынса булған һөнәр юғары уҡыу йорттарына киреһенсә саҡырабыҙ, уҡырға артабан да уҡығыҙ тибеҙ. Сөнки колледж менән сикленмәгеҙ. Тик һеҙ колледжда уҡып бөткәс, һеҙ эшләп тирәйәсәкһегеҙ. Һеҙ белгес, 4-5 разряд алһағыҙ, юғары белемле белгес. Һәм шул уҡ ваҡытта һеҙ юғары уҡыу йортона инһәгеҙ, һеҙ юғары белемле, юғары разрядлы белгес буласаҡһығыҙ. Рәхмәт әңгәмәгеҙгә. Хөрмәтле тамашасылар, без урта һөнәри уҡыу йорттары тураһында Өфө машиналар эшләү колледжы директор вазифаһын үтәүсе Булат Зинуров менән һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.